Hayırlı kөн muhterem телевизор караучылар. Бүген Аднаның иң матур, иң мөхәддәс көнендә сезнең белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Гомерләрен милләткә хезмәт итүгә багышлаган шәхесләребез булган, бар һәм булачак. Чөнки фидакарлык, милләтпәрвәрлек безнең халыкның канына сеңгән сыйфатлардан. Бүгенге кунагыбыз да шундый затларның берсе. Фәрит Фәиз улы Мифтахов 1968 елның 7 сентябрендә Нурлат районының Кулбай Мураса авылында туган. Хезмәт эшчәнлеген Тосма берләшмәсендә башлый. Аннары Совет армиясе сафларында хезмәт итә. Мәскәүдәге заманча гуманитар институтны тәмамлый һәм Казан дәүләт университетының юридик факультетында белем ала. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. 2009 елда Татарстан Дәүләт Советында депутат итеп сайлана. 2015 елдан Ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан Югары мөселман мәдрәсәсе попечительләр советы рәисе. 2016 елдан Нурлат якташлыгы оешмасын җитәкли. Болгар милли хәйрия фонды идарәсе рәисе. Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге рәисе. Алтын йөрәкле кеше, ел җитәкчесе, хәйрияче 2008 республика конкурслары җиңүчесе. Hayırlı kün Фәрит әфәнде. Assalamu alaikum, hayırlı günler. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Беренчедән, икенчедән, сорауны менә авыррак сораудан башласам килә. 90нчы елларны без хәтерләсәгез, начар төш шикелле хәтерлибез. Булган система җимерелгән, яңасы оешмаган, кем ничек булдыра ала. Зур малга ия булып та соңыннан язмышлары начар тәмамланган кешеләрдә җитәрлек булды. Менә сез шул чорда формалашкан кеше буларак сезне кыйбладан тайпылмаска нәрсә ярдәм итте? Әлбәттә, без менә барыбыз да 50нче, 60нчы, 70нче елларда туган буын, ул 90нчы елларны күрдек. Шуңа күрә әле мин үз сүземдә әйтәсе килми. Ульяновскида булгандан да бер зур дәрәҗәле кеше шулай әйтте инде. 90нчы елны үткән кешеләргә һәрберсенә һәйкәл куярга кирәк дип. Чөнки чынлап та ул менә аны без инде ул вакытта тиз генә 90нчы, 2000нче елларны үзебез үттек. Шуңа күрә сизелмәде, ә менә хәзер инде теге бурылып караганда әлбәттә менә аны бигрәк тә актык вакытлар, актык заманаларда күбрәк сизеләр, күбрәк искә төшерәләр. Чынлап та ул безнең дәүләтебезнең тормышы, безнең ул халкыбызның тормышы, ул үзебезнең тормышыбыз. Әлбәттә, сез әйткәнчә күп кенә кеше югалды, күп кенә кеше яши алмады ул вакытта, менә чыдый алмады ул мәсьәләләрдә, күп кенә үзегез беләсез урамнарда. Күтәрә белергә кирәк бит әле, муллыкны да күтәрә белергә кирәк. Без анда ул вакытта сез кыйбла дигәндә әйтергә кирәк, Совет чорында инде үзегез беләсез, динне бик белмәделәр. Безнең буынга түгел, безгә хәтлек буын да безнең әти-әниләр дә ул бу диннән яраграк булдылар. Кызганыч, әби бабаларыбыз әлбәттә бит барсы да диндә иде, әмма безгә ул тәрбия эләкмәде. Үзебез инде үзебезнең яшебез җиткәч, Аллаһка шөкер, без ул дингә кайтырга насыйп булды безнең буыныбызга. Шуңа күрә кыйбла дигәндә әлбәттә безнең динебез искә төшерә, чөнки кыйбла дигәндә ул безнең туры юлыбыз, дин генә туры юл белән алып барга өнди. Шуңа күрә дин дигәндә ул безнең милләтебезне, халкыбызны, динебезне, телебезне дә саклый. Ул матур сүзләр генә түгел, чөнки без күреп торабыз, кыйбла дигәндә дин дибез, дин дигәндә мәчет дибез, мәчет дигәндә без татар телен шул мәчетләрдә генә, вәгазьләрдә генә, җомга көннәре генә ишетергән туры килә. Башка җирләрдә бүген генә түгел, ул бигрәк тә Совет чорында да ул шулай булды. Татарча сөйләшкән кеше ул башка сортлы кеше идеп сизелә иде. Мин үзем турында әйткәндә аны бик яхшы сиздем, чөнки мин 75нче елдан 85гә хәллек Казан шәһәрендә теплоконтрольдә булган 48нче мәктәптә без татар классы буларак актык класс булып бардык. Бездән соң бөтен татар класслары ябылды, бетте. Безнең параллель класста укыган татар малайлар да безне татар классы дип, безне теге чаплашка дип үчеклеләр. Шундый үзләре ул егетләр кая икән мин белмим. Алар теләсә нинди юллар белән китеп, менә шулай ул вакытта ләкин булып йөреп, алар күбесе ничек әйтергә, бүген көнгә хәлек
яши алмады дисәң дә күбесе Югап калдылар име? яшәп Сынауларны үтә алмадылар. шуңа күрә менә мин тагын бер тапкыр сезнең кыйбла дигән сүзне дин дигән милләт дигән тәрбия дим. Шуңа күрә менә әгәр туры юл белән барсак, безнең гомеребез дә озынрак булыр, бездән күбрәк файда да булыр бу җирдә. Чөнки тормышыбыз барыбызның да бирелгән, булай гына килмәгән без бу тормышка. Шуңа күрә сезнең сорауга шулай җавап бирер идем. Сезнең сәясәткә килеп керүегезгә, җәмәгать эшлекчесе булып китүегезгә нәрсә этәргеч бирде дип сорамакчы булам. Чөнки әйткәнемчә, ул вакытта да малга ия булган кешеләр дә, үзләренең юлларын тапкан кешеләр дә җитәрлек иде. Бит менә бу юлга кереп киткән кешеләр, алар бармак белән санарлык. Мин без дияргә кирәк инде әле ул вакытта да элеккедә ярдәм итәргә тырыша идек, әмма минем аны күп тапкыр әйткәнем бар. 2001 елда әти, аннан соң шул елда әни мәрхүм булдылар. Аннан соң инде шул авылда, Норлат районында ниндидер истәлек өчен, ниндидер ул вакытта мин аңлап та бетермидем, нәрсә кирәк икән. Мен шул иске йортым урынында 2001 елда мәчет төзергә булды, 2002дә төзедек, 2003дә ачтык. Шул вакыттан менә мине теге кешеләр дә күр, үзем дә шул дин әхиләре белән аралашып, үзем дингә тартылып, шуны менә шуннан бара-бара теге иҗтимагый рәвештә хәйрия фондларында Әни Имамов фонды белән бергә эшләп китеп, менә шулай аннан соң инде башка кешеләр дә күреп бергә эшләргә насыйп булды. Шуңа күрә шуннан соң инде менә сәясәт дигәндә сез сорау бирдегез. Инде әкертен генә шулай депутатка кандидат булып, шуннан соң баштан дәүләт советына депутат кандидат булып 2004тә анда үтеп булмады. 2005тә шәһәр думасына беренче чакырылышына шул әле ул вакытта Камил Шаменчискак вакытында менә шулай насыйп булды. Тагын бер тапкыр әйтергә кирәк, ул инде Аллаһ Тәгалә ярдәме һәм халыкның, менә безнең халкыбызның ярдәме, сайлаучылар ярдәме белән шулай. Ышаныч зур иде ул вакытта. Әйтергә кирәк, ул ышаныч та зур иде. Шулай кирип киттем. Инде шуннан соң анда эшләп, менә халык белән эшләп, Аллаһка шөкер, ул вакытта сайлаучылар да бар иде. Эштә бар иде. Кешеләр мөрәҗәгать итәләр. Мин әйтмим, хәзерге депутатлар эшләми дип. Хәзерге вакытта күп нәрсә эшләнгән, ул вакытка карата. Менә без система азмы күпме бар инде ул хәзер. Без бит сез сорау бирдегез 90нчы еллар турында, без хәзер 2000-5 еллар турында, 2010 еллар турында сөйлибез. Анда әлбәттә үзебез беләбез, менә бу йортларда, менә бу Шамил Усманов, Декабрист урларның минында үзем бу яктан идем кандидат һәм депутат булдым бу яктан. Мин монда һәрбер йортның теге проблемаларын белә идем. Анда түшәмнәр акканнар, подвалларын акканнар. Аллаһка шөкер. Кар кергәннәрен тишектәнеме? Хәзерге вакытта Аллаһка шөкер, ул проблемалар юк. Сайлаучылар ул проблемалар белән депутатка да, администрацияга бармый. Ул хәл ителгән. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәс килә, дәүләткә бик зур рәхмәт. Менә шулай халык турында уйлап, ул матур сүз генә түгел, чынлап та мин тагын бер тапкыр әйтәм, ул мәсьәләләрне без белә идек. Хәзер менә аның булганын без шатланып карап торабыз. Шуңа күрә. Менә әлбәттә 90нчы еллар белән чагыштырганда тормыш җайланды дип әйтергә була инде, әйме? Аны чагыштыру урынсыз да шикелле. Ләкин ничек кенә булмасын, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр бүген дә җитәрлек бит. Моның сәбәбе төбендә нәрсә ята дип уйлыйсыз? Менә карап торсаң, бүгенге көндә андый кешеләр бик аз. Бик аз. Чөнки элекке генә алсаң, элеккеге вакытта менә без беләбез, Казан шәһәрендә әле 2005 елга хәле күпме бомжлар иде. Вокзаллар тирәсендә, подвалларда күпме хәерчеләр, алар подвалларда мин исемдә шулай теге кирип яталар, теге җылылык системасына, шунда үләләрне итәләр. Хәзер бит анда андый система юк, ул теге кешеләр анда юк. Шуңа күрә әлбәттә ул теге кемгәдер нәрсәдә җитмәгән кешеләр күп, бигрәк тә инде менә олы яшьтәге кешеләр үзләре генә калган. Алар турында әлбәттә уйларга кирәк. Аны мин тагын бер тапкыр әйтәм. Кешеләр дә уйлый, хәйриячеләр дә уйлый, әлбәттә дәүләт тә аларны калдырмый. Безнең инде теләк һәр вакыт кеше өчен дип, үзебез өчен дип тырышырга җитми ул кешегә. Кеше шулай кырылган. Әле менә сез әйтегез 2000-нче, 90-нчы, 80-нче, 70-нче, 50-нче елларны алсак, монда бит бүгенге көндә җәннәттә яшибез һәрберебез. Вакыт иртә тора, һәрбер кешедән сорыйсың, һәрбер кеше әйтә, иртә торам ди, кичләй йокларга ятырга кирәк ди. Иртә торам ди, иртә торам. Менә мин үзем дә иртә торам, менә шулай. Көн үтә дә китә. Ул бит тормышның ул тормышның яхшылыгы турында әйтә. Чөнки
менә безнең олы яшьтәге әбиләр дә теге инде яшьләре күп булса да китәселәре килми бу тормыштан. Чөнки алар бу тормышны без күрмәдек, әле тагын әзрәк карыйсы килә. Менә монда бу рәхәтлекне, бу җәннәтне тагын да күреп яшисе килә дип әйтүчеләр бар. Чөнки безнең бит инде әле 20-30 ел элек теге яңа елга зур бәйрәмнәрдә, ягъни мәҗлесләрдә генә шундый өстәлләр була иде. Хәзер һәрбер гаиләдә, һәрбер өендә, һәр көнне шундый бәйрәм кебек өстәлләре тулы, ризыклары бар, машиналарда йөриләр, җылы фатирларда яшиләр. Әмма ләкин барысы да түгел дип әйтергә кирәк. Бу очрактайым, чөнки тик тагыннан гына приют человека дигән программа уйлап чыгармадылар инде. Үзегез әйтмисез, хәзер бомжлар, йортсыз-җирсез кешеләр дигән подъездларда, дигәндә монда яшәмиләр. Аларга менә шундый сез юл салган хәйриячеләр, чөнки сез заманында ырлык салдыгыз. Ул яшьләрнең бүген яшьләр үсеп чыгу өчен. Ул яшьләр бүген дәррәү кубарылып, бизнесларына өлеш чыгарып, менә шундый атнасына бер мәртәбә булса да ит ашарга теләгән кешеләрне, андый кешеләр дә бар бит. Нишәтәсең? Чөнки кемнеңдер үзегез әйтмешлек гаиләсендә шундый проблема күреп чыккан, кемнең улы юк, кемнең кызы юк, үзе генә күтәрергә мәҗбүр булган кешеләр бар тормыш сынауларын. Шуңа күрә менә бу ырлыклар шытып чыкты дип әйтергә була. Чөнки яшьләр күренә башлады, әлхәмдүлиллаһ. Менә мондый гамәл, мондый эш алга таба барсын өчен нинди шартлар булырга тиеш дип саныйсыз сез? Аның төбендә нәрсә ятырга тиеш? Төбендә менә мин үзем турында әйткәндә, безнең инде Минтимер Шарипович Шаймиев президент булганда, безнең президент алдында совет хәйрия эшләре буенча бар иде. Менә анда күп кенә кешеләр, министрлар һәм хәйриячеләр дә бар иде. Менә ул ничектер Минтимер Шарипович ул вакытта безгә ниндидер өмет биреп, ниндидер менә үзенең үрнәге белән ышандырып, менә безне эшләтте дияргә кирәк. Ияртте. Шуңа күрә анарга бик зур рәхмәт. Мин инде үземнең исемнән анарга, аның анда янда булган эшләгән кешеләргә, дәүләт кешеләренә, инде безне өйрәткән кешеләргә, аларның күп кенә әйтергә кирәк. Халим Абдулҗигайнуллин, әни имам фонды вакытында, анарсын Госман хәзрәт Исхаков, һәм инде башкалар әйтеп китәргә кирәк. Шуңа күрә безнең эшебез дәвам итер, үзебездә кырыйда тормабыз. Шуңа күрә иншалла дәвам итәр дип уйлыйм. Әлбәттә, әйтергә кирәк, ул бит әлеге акчаң күп булып та, ягъни акчаң булмадан түгел, кешенең күңелендә тора. Күп кенә гаиләләр үзендә күп булмаса да, ул башка кешеләргә ярдәм итәргә тора. Шуңа күрә ул кешенең күңелендә булса, ул бар. Әгәр ул булмаса, ул әмма кеше инде без беләбез, әллә кем булып бу дөньядан киткән кешеләр бар. Аларны искә төшермиләр. Нинди генә бай булсалар. Нинди генә бай булса да. Менә кешеләр бар, менә бу тормыштан китәләр. Алар турында асырлар үткәннән соң да сөйлибез, сөйлибез дә һәм инде безнең турында әйткәндә аларга дуа кылып торалар. Шуңа күрә аларның урыннары җәннәттә булсын. Шуңа димәк, дин дә булырга тиеш дигән сүз инде. Динсез генә бу процесс бара алмый. Чөнки кеше дингә нигезләргә тиеш. Безнең ислам динендә үзеңнең малыңның аерым бер өлешен мохтаҗларга бирү ул закон. Шундый кыйблагызны бер нәрсә, ләкин шундый эштән соң сезнең сәхнәгә менүегезгә гаҗәпләнүчеләр булмадымы? Менә бу җитди кешегә, шундый сәясәтче, җәмәгать эшлеклесенә килешми дип әйтүчеләр булмадымы? Ул әйтүчеләр бардыр. Чөнки монда әллә кем булсаң да, әллә нәрсә эшләсәң дә, барыбер аны теге нәрсә йөри инде бу нәрсә. Анда килүем беренчедән минем теләгем бар иде кичкенә вакыттан җырларга. Икенчедән, мин дә шул теге депутат булгач, күп кенә вакыт чыгышлар ясарга кирәк, күп кенә сөйләргә кирәк. Әлбәттә, аны озак иттереп сөйләү бер, халык алдында чыгып бер җырласаң, ул ихластан, әле аның теге мәгънәле сүзләре белән булса, бигрәк тә халык шап китте ул. Шуңа күрә мин аны дәвам иттем. Әле вакыт булганда шул җырлар да яздырып, җырлап та, шуңа күрә инде әле теге хәзерге социаль чиртләрдә бит инде бар, язалар контактта, башкаларында кайсы кешегә ошый. Алар күп булмаса да, әлбәттә, кешегә ошаса, тагы нәрсә кирәк. Минемчә, әле заманалар килеп җитәр, андый мәгънәле сүзләргә булган җырларның мохтаҗлыгы булыр. Әлбәттә, бүгенге буын әле алар үсерләр, аларга бу бүгенге музыка, бүгенге җырлар балай булмас, теге тормыш мәгънәләрен үтә торган җырларны тыңларга теләкләр булыр дип ышанып торабыз. Амин, шулай булсын. Сезнең үзегезнең төп сыйфатыгыз? Төп сыйфат.
ярдәмчел булырга һәм пунктуаль булырга, әйткән сүздә торырга. Иратлардагы сез югары бәяле торган сыйфатлар. Ират ул ират булырга тиеш. Беренчедән ират буларак ул гаиләдә дә, җәмгыятьтә дә, эштә дә әйткән сүзенә һәм инде теге ниндидер кирәкмәгән үзенең дәрәҗәсен күтәрергә, ягъни акча эшләргә дигән ниләргә вакланып тормаска, үзенең ир-ат икәнен аңлатып саклап калырга тиеш дип уйлыйм. Амин, шулай булсын. Һәр кайсыбызга да бу сезнең әйтелгән сүзләрегез башкаларга кагаз шикелле кабул ителсен. Чөнки бу дөньяга һәр кайсыбызда үзенең миссиясын үтәгә дип килә торгандыр дип уйлыйм мин. Ага табада шундый җырлап, ихластан яшәгән насыйп булсын. Дөньяны яхшыга үзгәртергә тырышып яшәүче бүгенге кунагыбыз, танылган хәйрияче һәм җәмәгать эшлеклесе Фәрит Мифтахов кебек тынгысыз фидакар затларыбыз күбрәк булса дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Шу гомерләр йомгак сүтеләгенә балачак күктән еракта күңел читендәгенә уза икән гомер әйтми дә сорамый да алда ниләр булачагын бер кайчан юрамый да уза икән гомер әйтми дә сорамый да алда ниләр булачагын бер кайчан юрамый да. Чакырсам да килмәс чабып, артымнан бала чагы, тик беләм мине һаманда озатып барачагы. Уза икән гомер, әйтми дә сорамый да, алда ниләр булачагын кайчан юрамый да. Сүтелә гомер йомгагы, шатлык сагыш уралы, гомер тузаны күммәсен, калмый әле югалы. Уза икән гомер, әйтми дә сорамый да, алда ниләр булачагын кайчан юрамый да. Уза икән гомер, әйтми дә сорамый да, алда ниләр булачагын бер кайчан юрамый да, алда ниләр булачагын бер кайчан юрамый